Татар эшмәкәрләрен бергә җыеп, аларның үз оешмаларын яисә клубларын булдыру башлангычын моннан 25 ел элек Ульяновск татарлары башлап җибәргән иде. Бүген алар үрнәгендә илебезнең дистәгә якын төбәгендә шундый оешмалар уңышлы гына эшләп килә. Мы помогаем не только, допустим, между собой в клубе, но мы еще и... Без үзара гына ярдәмләшеп калмыйбыз. Клубка әле яңа гына эшмәкәрлек белән шөгыльләнә башлаган яшьләрне җәлеп итү буенча да зур эш алып барабыз. Мордовия эшмәкәрләр клубы 2017 елда теркәлә. Кайчандыр 4-5 егеттән торган оешмада бүген 50-гә якын татар җанлы эшмәкәр әгъза булып тора. Безнеки духовное управление мен бергә совместный күп эшләребез бар, тоже күп проектларыбыз совместныйларыбыз. Вот шулай бенгесе киндә безнеки как-то СФО темасы бик күп внимание бирәбез. Бездәге семьяларына анда кемнәр катнаша СФО да шуларның семьяларына, әниләренә, хатыннарына, балаларына. Эшмәкәр егетләр оешма теркәлгән беренче көннән үк республикадагы милли һәм дини эшләргә ярдәм итүгә алыналар. Алар тырышлыгы белән мәдәнияттә һәр төрле фестиваль, конкурслар, өлкә сабантуйлары, спортта хоккей, футбол буенча турнирлар уздырылып килә. Мохтаҗларга булышу буенча да киң кылачлы хәйрия эшчәнлеге алып баралар. Узган елны Курган өлкәсендә янып киткән Йылдыз авылына булышудан да читтә калмаганнар алар. Безнең как бы ярдәмебез Эздүркән içində 500 мең акча җыеп узаттык. Безнең благотворительный фонд мусульман Мордовия бар, шул фонд аркылы узаттык, анда үз ярдәмнәребезне. Хәләл тавык ите җитештерү буенча эшләүче Талип Абубакиров клубта беренче көннән бирле. Бүген аның предприятиесендә 60-ка якын кеше эшли. Кош ите сату буенча Талип дөнья базарына чыга. Аны без таралтабыз инде. Хәзер Россия буенда ул Калининградтан Южно-Сахалинск бирле, ул страны таможенного союза Киргизия, Казахстан, 22 елны татындык инде Азербайджан, Узбекистан и хәзер Алла кушса, Алла бирсә инде без инде страны Персидского залива проходим инде сертификацию. Было представительство безнең первый илебез ул Саудовская Аравия, Гарабили, вот шунда инде безнең представителебез да Алла кушса булы. Диндәге егетләр нинди генә эш белән кәсеп итсәләр дә, алынган табышларыннан бик теләп зәкят чыгаралар. Жалко булса да бирегә кирәк. Ул бит бездән багып торалар бит. Кем кая бирә, ничек. Сиңа бирсәң 1 сум, Аллаһ Тәгалә бирә 10 сум, күбрәк бирегә кирәк халык өчен, татарлар өчен без кемнәр без бирмәсә кем бирсен татарларга. Биргән малларны без тиеш бирегә благотворительность ул була. Мәчет эшләре, дин эшләре, шулай ук общественный интернатлар, разные и соответственно милли как бы мәдәниятен таралту шул була да инде шул собрание ул бар да без күрсәтәбез безнең берлегебезне, татар берлегебезне. Еллык утырышта чыгыш ясап, Бөтендөнья татар конгрессы рәисе Даниш Шакиров Мордовия татар эшмәкәрләр клубы эшчәнлеге күпләргә өлге булып тора диде. Мордовия республикасындагы татар эшкуарлары, татар эшмәкәрләренең клубының эшчәнлеге ул әлбәттә башка төбәкләр өчен үрнәк. Әлбәттә татар эшкуарлары, эшмәкәрләре клублары эшчәнлеге дигән вакытта ул тулы бер челтәрне барлыкка китереп бүгенге көндә Россия күләмендә безнең инде шактый менә Мордовиядә, Ульяновда, Пензада, Удмуртияда, Сарытауда һәм башка төбәкләрдә әлеге шушы оешмаларның эшчәнлеге ул халкыбызның милли бәйрәме Сабантуйларда гына түгел. Узган елның әлбәттә 7 майдан 8 майга булган фаҗига Курган өлкәсенең Йылдыз авылын торгызу мәсьәләсе без әлеге авылны торгызган вакытта иң беренче чиратта үзебезнең татар эшмәкәрләренә, татар иганәчеләренә мөрәҗәгать иттек. Әлбәттә инде һәр башкарылган эшнең уңай нәтиҗәлелеге ул бердән булып эшләүдә. Дини назарәтеде һәм башка татар оешмалары да, алардан булса да татарлар, эшкуарлар оешмасында без бергә итеп матур гына җыелабыз. Тезибез әйбәт итеп планнар и әлхәмдүлиллаһи раббил аламин бергә итеп шуларны тормышка башкарабыз инде. Аллага шөкер. Бүгенге утырышка төбәк авылларында эшләүче укытучылар да чакырылу иде. Шуңа күрә эшмәкәрләр мәктәпләрдә ана теле укыту мәсьәләсен дә читләтеп узмадылар. Бу тармакта проблемалар җитәрлек әле. Татар теленең дәресләрен бездә кыскарттылар. Бездә 2 дәрес буладыр, язу дәресе, 1 дәрес уку. Китаплар тоже бездә бер косяк кыенрак. Чөнки бездә укибыз рус телендә укыта торган мәктәптәге китаплар ман. Ул безгә авыр. Безнең дәрес
Kitaplarımız var, eş defterlerimiz yok. Şuna göre bizge okutuvchilarga ağırırak. Gülnara hanım söylegen problemalar her mektepte de var. Şuna göre oturuşta katlaşuşular milli məğariftəgi problemalar, tatar tili derslerinin sonunu arttırı kibik ciddi meselelerini okutuşlarının Respublika forumunda көтеріп шығарға təqdim ettiler. Mardoy'dan Ramiz Safin, Ahmet Müderisov, Tatarlar.